Исәнмесез укучылар. Квадрат тигезләмә һәм аның тамырлары темасының практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирим. Квадрат тигезләмәләрне күрсәтегез һәм коэффициентларын атагыз. Cevaplarınızı tekşiriniz. Birinci tигезләмә квадрат тигезләмә түгел. Икенче тигезләмә квадрат тигезләмә. Беренче коэффициент А 1-гә тигез, икенче коэффициент 0-гә тигез һәм ирекле буын 0-гә тигез. Өченче тигезләмә квадрат тигезләмә. Беренче коэффициент А 1-гә тигез, икенче коэффициент Б 1-гә тигез, ирекле буын С 0-гә тигез. Дүртенче тигезләмә квадрат тигезләмә. Беренче коэффициент А 1-гә тигез, икенче коэффициент Б 0-гә тигез, ирекле коэффициент С 1-гә тигез. Бишенче тигезләмә шулай ук квадрат тигезләмә булып тора. Беренче коэффициент А 1-гә тигез, икенче коэффициент Б -4-гә тигез һәм ирекле буын С 2-гә тигез. Алтынчы тигезләмә квадрат тигезләмә түгел. Җиденче тигезләмә шулай ук квадрат тигезләмә. Беренче коэффициент А -1-гә тигез, икенче коэффициент Б 4-гә тигез һәм ирекле буын С 6-га тигез. Сигезенче тигезләмә шулай ук квадрат тигезләмә. Беренче коэффициент А -1-гә тигез, икенче коэффициент Б -2-гә тигез һәм ирекле буын С 3-гә тигез. Практик өлешнең икенче биреме. Әлеге квадрат тигезләмәләрне чишәргә кирәк. Игътибар итсәгез, әлеге тигезләмәләр барысы да тулы булмаган квадрат тигезләмәләр. Беренче тигезләмәдә Б 0-гә тигез, икенче тигезләмәдә ирекле буын С 0-гә тигез, өченче тигезләмәдә Б 0-гә тигез һәм дүртенче тигезләмәдә Б да С 0-гә тигез. Алдагы теория рәвештәге өйрәнелгән эш төр буенча әлеге тигезләмәләрне чишик. Беренче тигезләмәне чишәбез. Димәк, 2 тамыр килеп чыга. Эш һәм -3 саннарының квадраты 9-га тигез. Икенче тигезләмәне чишик. Әлеге квадрат тигезләмә икенче төр тулы булмаган квадрат тигезләмәгә керә. Икенче төр тулы булмаган квадрат тигезләмәне чишер өчен без икесне җыя тышына чыгардык. Димәк, тапкыр чыгыш кайсы вакытта 0-гә тигез. Әгәр тапкырлаучыларның берсе булса да 0-гә тигез булса. Димәк, яки x 0-гә тигез булырга тиеш, яки икенче тапкырлаучы x + 8 0-гә тигез булырга тиеш. Моннан чыгып 2 тамыр чыга. x 1 0-гә тигез, яки икенче тамыр -8-гә тигез булачак. Өченче тигезләмәне чишик. Укучылар уйлап карыйк әле. Нинди санның квадраты -16-га тигез, яки тискәре сан була? Дөрес, теләсә нинди санның квадраты тискәре сан була алмый. Димәк, бу очракта тамыр юк. Дүртенче тигезләмәне карыйбыз. Бу тигезләмә тулы булмаган квадрат тигезләмәнең беренче төренә керә. Димәк, бары тик бер генә тамыр. Һәм ул 0-гә тигез. Өченче биремне карыйк. Әлеге бирем Решил ОГ сайтыннан алынды, 9-нчы тип. Җаваплар берничә булса, аларны үсә бару тәртибендә язырга кирәк.
Әлеге квадрат тигезләмәне шешер өчен барлык буыннарында сул кисәккә җыйк. Җиде һәм минус 7 капма каршысыннар. Демәк, аларның суммасы 0-га тигез. Демәк, 4х квадрат минус 24х тигез 0 кала. Күргәнегезчә, әлеге квадрат тигезләмә тулы булмаган квадрат тигезләмә. Әлеге очракта c 0-га тигез. Әлеге квадрат тигезләмәне шешер өчен уртак тапкырлаучыны җыя тышына чыгарабыз. Аналогик рәвештә, тапкыр чыгыш 0-га тигез булсын өчен беренче тапкырлаучыны 0-га тигез дибез, яки икенче тапкырлаучы 0-га тигез булырга тиеш. Моннан чыгып беренче тамыр 0-га тигез, икенче тамыр 6-га тигез. Җавапта тамырларны үсә бару тәртибендә язырга кирәк. Димәк, җавапта 0,6 килеп чыга. Укучылар, без бүгенге онлайн дәреснең практик өлешендә квадрат тигезләмәләрне аерырга өйрәндек, аларның коэффициентларын таптык һәм тулы булмаган квадрат тигезләмәләрне шешүне карадык. Шуның белән практик өлеш тәмам. Киләсе онлайн дәрестә күрешкәнгә кадәр. Сау булыгыз!